Сәлам! Бүген 8 март көне һәм кызлар миңа бирем әзерләделәр. Мин әзер. Киттек. Крабик. Чәчкә куя торган нәрсә. Керфекләр өчен нәрсә бу, да? Керфекләр. Патчы. Ну, капчыклар бетәр өчен патчы. Биткә массаж ясар өчен нәрсә? Шпильки. Алайса невидимки. Туфли. Түфелләр, түфелләр. Паяльник? Ну, бетчәләр өчен паяльник. Бетчәләрне бетчәләрне бетерер өчен паяльник. Тоже биткә. Тешләрне чистартыр өчен. Тешләрне чистартыр өчен. Су белән. Понж. Бу понжик, вот понжик. Массаж ясар өчен. Чәчкә. Тырнак. Патчины киер өчен ложка. Таш? Хәзер тоже белән массаж ясыйлар. Ну, хатын-кызлар. Голодные игры. Хотела бы жить на Манхэттене, из В доме на обочине. Бу вообще җыр түгел, бу сериал. Бриджит, Бриджит Джонс. Расческа. Бөдрәләр өчен. Бражен чиз. Бальзам для губ. Кызлар, мин ардым. Ә сез сармагыз. Һәрвакыт шулай матур, чибәр булып калыгыз. Без сезне яратабыз.